Если ребят подъедут, я уж буду или вам передам. Mına bular нәрсә булар? Сез әле таратасыз. Теләгән һәр кемгә бирәсезме? Һәр кем килә, аннары кире кайтарып тиешме? Мұрат әфәнде, мына бүгін шушындай 3000 кешелек ифтар оештырылды. Мондый зур ифтарлар кирәк микән? Ул нәрсәгә кирәк булса? Ну, мин саныйм, әлбәттә кирәк дип. Чөнки менә шундый әйберләр, президент катнашу белән уздырган әйберләр, ул безнең милләтпәрвәрлекне үстерә, патриотизм дигән әйберне үстерә халыкта. Иң беренче чиратта. Икенчедән, ул менә ничектер халыкны тәртипкә чакыра һәм берләштереп, менә дөрес дин юлдан алып бару. Эшен алып Халык өчен бу зур ифтар кебек күренсә, әмма бик файдалы була дип уйлыйсыз. Файдалы. Ул безне берләштерә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Все, шаймен успокоил.